Татарстанлыкчылар Россиянең банк системасында шикләтеп узмый. Безнең финанс учреждениеләрен шикләүгә Америка Кушма Штатлары сорау буенча бу атнада Япония да кушылды. Мондый шартларда Россия базарына ислам банклары өчен юл ачылмасмы? Әлеге теманы Казанга җыелган икътисад белгечләре күтәреп чыкты. Шәригать кануннарына таянган финансларны җәлеп итүдә Татарстан башлап йөри алыр иде. Әлеге төп каршылык ислам банклары системасын Россия кануннары танымый. Бу хакта белгечләр фикерен Айзат Шәймәрданов тыңлап кайтты. Әлеге Коръән аятында әйтелгәнчә, мөселманнарга сату итү хәләл, ә риба, ягъни процентка акча алу харам кылынган. Шул принципка таянып эшләүче Ислам банкы системасы традицион көнбатыш банклардан шактый аерыла. Мәсәлән, әгәр гади банкында кеше автокредит өчен килә акча ала банктан. Мәсәлән, дип әйтәбез, 400 мең ала, 500 мең кире 3 елда беріп шыға бит. Югыйсә Ислам банкында алай түгел. Ислам банкы сатып ала автомобильне һәм дә сезгә сата рассрочка белән, торговый рассрочка белән. Әгәр дә мөселман эшмәкәре традицион банкына мөрәҗәгать итә икән, ул табышы булмаса да, бер фиксированный процент традицион банкка барыбер түләргә тиеш. Хәтта ул банкрот хәленә килсә дә, банкка ул түләргә тиеш. Әгәр дә ул Ислам банкына килә икән, алар табышны бүләләр. Әгәр дә зур табыш булса, алар икесе дә зур табыш алалар. Әгәр дә табыш бер дә булмый, икесе дә акча алмыйлар. Ислам банкы системасына салынган гаделлек принцибы нәкъ шуннан гыйбарәт. Әлеге финанс кагыйдәләрдән бүген Европа дәүләтләре дә актив файдалана. Мәсәлән, Бөек Британияда бүген 6 ислам банкы бар. Күптән түгел моңа Казакстан белән Кыргызстан да кереште. Ә Россиядә бер ислам банкы да юк, һәм моның төп сәбәбе мөселман финансларын Россия законнары танымый. Җыелган тәҗрибәне ничек закон рамкасына кертергә дип, һәм ничек аны законлаштырырга дигән юлда. Иң зур мәсьәләләрнең берсе ул салымнарның ислам банк, ислам финансларга карата 2 тапкыр артыграк булу. Әлбәттә, законның кабул итүен көтеп утырып булмый. Ислам финансларын җәелдерүне бүгенге Россия шартларында да эшләргә тырышучылар бар. Ислам кануннары нигезендә эшләнгән иминiyet полисының birinci ekzemplяры. Беренче тәҗрибәсен Сираҗетдин Нәбиев инде 1 октябрьдә сынап карарга җыена. Яңа төр полис гадәти имения документыннан аерыла. Ул Россия законнарын шәригатькә каршы килмичә кулланган. Судный процент там без киттек. Икенчесе гарәр неопределенность. Өченчесе майсир. Менә без шушы 3 әйберне максимально я битердек, гарәрне без киметтек, майсир юк. Шушының белән ул бүгенге көндәге страховой полислардан аерылып тора. Ислам банкы системасы җәелдерү өлкәсендә Россиядә иң зур тәҗрибә Амаль финанс йортында. Учреждение гадәти банкта булган күп кенә хезмәтләрне биредә дә тәкъдим итә. Әмма хукукый шартлар булмау аркасында хезмәт күрсәтү бермә-бер кыйммәткә чыга. Банклар алар акчаны привлекать итәләр Центробанктан. Низкий процентный ставкаларга. Безнең клиентлар өчен безнең ниләр продуктлар кыйбатрак банкка караганда. Әгәр дә инде безнең исламский законодательство булса, инде банковский, получается инде безнең тоже исламский Центробанк шикелле булырга тиеш. Кая инде ачсызрак акча алып була инде. Клиентлар өчен безнең продуктлар более доступны булыр бүгенге көндә. Шуңа да бүген әлеге ислам финанс учреждениеләренең язмышы анык түгелде. 2008 елда оешкан Россия ислам икътисады һәм финансы үзәгенең директоры Ринат Габбасов. Процент риба әгәр әзрәк булса, безнең ислами система буенча эшләгән банкларның наценка, торговая наценка күбрәк булса, ул вакытта беркемдә ислам банкларга бармас, барырлар традицион банкларга. Әлбәттә ки, әгәр кануннар тигез булырга тиеш. Хәзерге вакытта ислам икътисады Татарстанда нигездә күбрәк фәнни төшенчә буларак яңгырый. Моңа җирлек тә зур. Шәригать кануннарына туры килгән ислам финанслары бүгенге көндә Татарстан фәннәр академиясе каршындагы ислам тикшерүләр үзәгендә һәм күпләп ныклап Россия ислам университетында өйрәнелә. Ә менә моңа беренчеләрдән булып тотынган Казан федераль университеты исә бүген ислам икътисады белгечләрен чыгаруны бөтенләй туктатып торды. Бүген Россия Ислам университетында 120 студент ислам икътисады белгечлегенә укый. Алар шәригать кануннарына нигезләнгән финанс системасы үзенчәлекләрен өйрәнә. Тик бер сорау ачык. Укуны тәмамлагач, алар кайда эшләячәк? Россиядә ислам банкы юк, булган башка финанс учреждениеләрдә бармак белән генә санарлык. Ислам банклары бездә әгәр ачылып бетмәсә, киләчәктә ислам
кануннары буенча эшли торган бизнесмен булырга җыенам. Россияда İslam банкы ачылмаса нишисез? Ошолмаса өзүбүз ачабыз. Шунун ашын окуйбуз бит эми. İslam банкы системасындагы проблемалар хакында бу атна башында Казанда Татарстан, Россия һәм якын чит илләрдән белгечләр җыелып сөйләште. Үсешкә өмет бөтенләй юк түгел. Көнбатыш илләре тарафыннан Россиягә кертелгән санкциялар вакытында ил икътисадын Ислам банкинг системасы коткара алачак диелде түгәрәк өстәлдә. Ягъни Мәскәү шундый адымга барырга мәҗбүр булачак. Көнбатыш илләрендән без кредит ала алмыйбыз. Ягъни безнең илебездәге банклар инде бик шикләнгән хәзерге мөмкинчелекләр кредит алуда. Һәм дә әлбәттә ки шушы гарәп илләрендән, ислам илләрендән кредит алу һәм эчке рыноктан мөселманнарның, мәсәлән, инвесторларның акча алу, әлбәттә, ул безнең ил өчен бик зур бер форсаттыр. İslam illərində акча бик күп. Чөнки гарәп илләре дә хәзер үз акчаларын Европадан һәм Америкадан чыгаралар. Уңай шартлар тудырсак. Ул акчаның күп өлеше Россиягә киләчәк. İslam банкы үсеше хакында соңгы вакытта банкирлар да кызыксынуын белдергән. Фәнни җыен барышында тупланган фикер тәкъдимнәрне белгечләр үзләрендә генә калдырырга җыенмый. Түгәрәк өстәлдә шушы занятияларда, яни шушы инде тәгълимдә алынган карарлар, алынган фикерләр һәм тәкъдимнәрне бөтенсен җыеп ала белсә, без Үзәк банкына тәкъдим җибәрербез. Үзәк банк бүгенге көндә бик нык рәвештә шушы теманы өйрәнә. Пилот проект рәвешендә әгәр дә без Татарстаныбызда эшләтеп җибәрә алсак, әлбәттә инде ул бүтән өлкәләр өчен дә, гомумән Россия Федерациясе өчен дә бик файдалы булачак. Рынок инде өлгереп килә, шуңа күрә бу юнәлештә продуктив рәвешле нәтиҗәләр дә бераздан булар дип. Айза Шаймарданов, Әмир Залишев, Илшат Мөхәммәтов, Татарстан атналык күзәтү программасы өчен.